مهربان هم محبت یاس بولغان الله اسم بلن اختبار غزغا بتن دنیا تطرلار کنگرسنن باشکرستان وکیلگه هم باشکرستان تطرلارنن ملی مدنی افتان همیسنن دینی اجتماعی پروگرامسنن نوبت دگه شخارلشن تقدیم ایتبز بگن بس کزان مرکز بزده بگن قبان کلنا تشب کوب ایتب انجلر علیق غمالشن برسنده کنگلگه سالیق نق بیوکلری بس ایتکنشه دنیا غیراتب قرسان دنیا ماتور بگن افاولن قزان ارسنده ماتورلق بیرمه ایه اتیلری بلالارن یارتا بلالاری دا آنالارن یارتا قشلار دا اتا آنالارن یارتا لیکن بلار خان کردشلیگه لیکن دوستلق اول انسانی کشی زاتلارنگنا خواستر بگن قزان مرکز بزده خلقمزن خرمت هم بیکلک یسی ایتو یلندا غمر کشرگن غیرت ایتگن مستای کریمگا خیکل اشو دانتناسی پروشم گادو в год столетия Республики Башкортостан мы открывали в Уфе памятник Абдулле Тукаеву. Радиф Арич, бик зур рахмат, бик матур иштырылды, без бик шатланып бу вакыгыда катнашты. В этом году уже Республике Татарстан исполняется 100 лет. И сегодня вновь важное и радостное событие для наших народов и регионов. Мы открываем в столице нашей республики, Татарстан, памятник Мустаеву Кариму, классику башкирской литературы, поэту, драматургу, публицисту, участнику Великой Отечественной войны, общественного деятеля, имя которого золотыми буквами вписано в российскую и мировую литературу. Мустай Каримнен ижаты татар халкына якын. Әлеге искиткеш матур хайкел Казанны бизәп торачак. Без монда бик шат. Сердечно поздравляю народ Башкортостана и лично Радий Фаритович за выбор вот Казани для размещения памятника. Уверен, монумент Мустаю Карима в Казани послужит дальнейшему укреплению татаро-башкирской дружбы, продолжит наши традиции культурного обмена и сотрудничества. Тагын бир кат, Рустам Фаритович, сизге, сиздин коллегаларыңызга бик зур рахмат, биздин республика күннөрү алдында, республиканын 100 жылдыгы алдында сиз мына биздин менен биргелеп ушу матур хайкалга келдиңиз. Биз аны бирге ашабыз. Сизге исенлик, саулык, Башкортостан гырлап турсун. Ошолар. Указом президента Республики Татарстан за значительный вклад в развитие сотрудничества между Республикой Татарстан и Республикой Башкортостан, укрепление дружбы и взаимопонимания между народами, медалью 100 лет образования Татарской автономной советской социалистической республики награждается глава Республики Башкортостан Радий Фаритович Хабиров. Бутантанада республикабызның башлығы Фарит улы Радий Хабиров бүтін Башкортстаннан жыр һәм мұң белән башкорт халқының сәләмен алып килеп, Татарстан Республикасы президенты Рустам Нурғали улына бүләк итеп тапшырды. Хөрмәтле Рустам Нурғали улы, қадірле достар, тугандар, бүтін Башкортстан халқынан сізге күп сәләмләр алып килдек. Уважаемый Рустам Нургалиевич, уважаемые друзья, сегодня от всей души позвольте мне передать огромный привет от 4 миллионов башкортостанцев нашему братскому народу Татарстана и нашей родной братской республике. Сегодня действительно очень яркое и очень символичное событие. Мы в сердце Татарстана, в сердце Казани открываем памятник Мустаю Кариму. Это очень символично, и мы вспоминаем, обращаясь далеко в историю, 60 лет назад, когда Мустай Карим обратил свои строки татарстанцам и поздравил их с 40-летием республики. Он написал тогда: «Ярзар язык кулга тотып, мехабет калямдарен, мыңдарга торып килтерек башкорттын сәлемдарен». Для нас большая честь, что сегодня
действительно в сердце Казани будет открыт этот замечательный памятник. Наш духовный пастырь, наш духовный наставник, мастер слова, поэт, фронтовик Мустай Карим всегда был и любил Татарстан и выступал за вечную братскую дружбу двух республик и двух народов. Уважаемый Рустам Нургалиевич, позвольте сегодня выразить вам особые слова благодарности за принятое решение и за организацию этого замечательного памятника. Вы замечательный, один из самых опытных руководителей нашей страны. Вы очень опытный политик. Но что очень важно, мы вас уважаем как настоящего человека, человека слова, нашего старшего товарища и моего личного друга. Позвольте считать, уважаемый Рустам Нургалиевич, открытие этого памятника символом нерушимой дружбы Башкортостана и Татарстана и нашей с вами настоящей мужской дружбы. Пусть этот памятник навсегда будет символом нашего дальнейшего процветания и движения вперед на благо нашей державы. Спасибо. Рахмет. Байраманен. Указом главы Республики Башкортостан орденом дружбы народа награждается Андрей Николаевич Ковальчук, скульптор, председатель правления Союза художников России. Гораций когда-то говорил: создал памятник я бронзы литой прочней. Я исходил твоих стихов все тропы, многое постиг, но не нашел заветных слов. Я памятник себе воздвиг, Мустай-ага, а для него ты все имел в груди металл и прометеевский огонь, в душе который полыхал. Но бронзу славы в свой ларец не складывал ты, не мастак, а прозвище Мустай-мудрец народ не дарит просто так. В хвалебных водах медных труб утонет вмиг свинцовый стих. Ты никогда, забывшись вдруг, не воспевал царей земных. Ничто не вечно в жизни сей вершит истории свой ход, но к светлой памяти твоей тропа любви не зарастет. Мы в это верим, казанцы, татарстанцы любят Мустая Карима как своего родного сына. Он свое имя вписал не только в сердца наших двух народов, татарского и башкирского, но и в пантеон великих поэтов всей земли. Большое спасибо. Биг зур рахмет. Мустайага Казанга килиугиз белән тагын бер мәртәбә сезне котлыйм. Биг зур рахмет. Мустай Каримгә үз гомерендә һәм үз дәврендә олуг халкыбызның хөрмәтен, мәхәббәтен күрергә насыйп әйләде. Чөнки ул үзе дә нәкъ сөйкле пәйгамбәребез әйткәнчә гомер кичерде. Мәхәббәт иткәннәр мәхәббәт күрер, сөйгән кешеләр сөйләр, онытмаган кешеләр онытылмас. Аның халкыбызга, олуг ватаныбыз Русияга мәхәббәт Әлфәте аны шундый гали дәрәҗәләргә ирештерде. Бүген безнең өчен бик тантаналы, бик фәһемле һәм бик тә куанычлы көн. Бүген безнең шәхесебез Мустай Каримдең бына үзегез күреп торагыз, Татарстан Республикасы бергә шундый бүләк оештыра, тантана. Улар безнең Мустай Каримбезгә шундый һәйкәл куюы менән безнең белеүгезчә бу ел 75 еллык битендә бөек еңүгә һәм безнең шәхесебез Мустай Карим фронтала хезмәт итте бит инде. Бик ябай гына булмаган үзенең тормышында ул күп үрдәр яулана, әмма шул үрдәр яулауга угыны халык этәрде. Безнең Башкортстан халкы гына түгел, бөтә Рәсәй халкы һәм ошо Татарстандан бүләкте бер ихлас күңелдән кабул итә. Шунда безнең дус күршеләр булганга без бик шатбыз һәм ошо дуслык бер касан да һүнмәсен. Наверное, со мной согласится каждый уезжающий из Уфы, что томик стихотворений Мустая Карима нужно взять с собой. Это согревает, это напоминает о родине, об Уфе, о Башкирии. Но сейчас всех присутствующих в Казани, особенно тех, кто приехал из Башкирии, радует новый башкирский уголок. Назову его башкирским, потому что наконец появился монумент, огромный, красивый,
памятник Мустай Кариму. И я думаю, что здесь будут собираться все, и приезжие башкиры, и приезжие русские из Башкортостана, и татары, потому что это кусочек нашей родины в очень красивом месте, в самом сердце Казани. Я очень рада, что, несмотря на то, что прошло какое-то время, в прошлом году открылся памятник Габдулле Тукаеву в Уфе, через год открылся памятник Мустай Кариму, мы вновь доказываем дружбу между татарским и башкирским народами. Мы находимся настолько близко, несмотря на 500 километров между нами, несмотря на отсутствие хорошей железной дороги между нами, но наши сердца стучат быстрее, когда мы встречаемся со своими друзьями. Я очень рада, что наконец и Мустай Карим прибыл навсегда в Казань. Раз, два, Мустай Эбас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Гюзель. Қазан ұрманларына келіп басу, бізге бік тұлқырландырғыш көзлерден ешлер атылырылық. Әмәләкін, мен аны ұртақ шағыр, ұртақ язушы деп әйтіп болмай, шынке ол бізді кетігіл, біз аның қалығы, біз Мұстай қалығы, шынке шушы патмарлы дүнияларымызда тұрмышымыздың яқты яғын, нұрлы яқты юнәлішін сайлаған кішілер. Кішілердір біз. Қазанда ұшындай біздің Башқұртстандың ардақлы ядусы, шағиры, драматург Мұстай Кәрімге хейкел асылу әлбетті бізге бек шатлықлы көрініс. Біз аны көтіп алдық. Әм мұна бұлтыр ветінде білдәлі болуынса Үфінің ұртағында Нұр театр алдында мотор хейкел асылды Ғабдулла Тукайға. Әм Татарстандан яуап боларақ мұна қазір Қазанда Мұстай Кәрімге хейкел барлыққа келді бетінде. Бұл екі республикалардың бәйленіші, туғанлығы, артабанғы мүнәсәбәттер яхәтінен бик яқшы көрініш деп ойлайм. Әлбетте, хейкелдер одақ яшай тұрған әйверінде. Мұстай Кәрім Башқұртстанның халық шағыры болса да, ол ғұмман түркі дүниясында, дүния әдебиетінде өз орнын тапқан кіші. Аны бүтін жерде де яратып қойған. Һәм без әлбәттә ундай Башкортстанда кеше тауганыман бик гырланам. Нак татар халык шагыры Равил Файзуллин әйткәнчә, "Олы бәхет калсаң кешеләрнең күңеленә кергән якты нур булып, бер җылы хис булып, ләйсән булып, шәшәк булып, моңлы җыр булып. Була кешеләрнең исән чакта да үлгән кебек, була кешеләрнең шундыйлары үлгәч тә мәңге тере кебек." Бүгін Мұстай Кәрімнің рухы шат, жері жәннәт болсын деп дұғалар қылмақтабыз. Бүгін Уфа һәм Қазан арасында Мұстай Кәрімнің рухы айдан йылдызларға ирешәдір. Халқыбызның бүйікләре һәм зиялыларының фикерін сезләргә бүгін тәкъдим итәбез. Мұстай ағаның инде драматург буларақ ол бик күп пьесаларын қойдырды мында татар сахнәсендә. Һәм бүтін Россиядағы театрларының берсі де Мұстай Кәрімнің Айтұтылған түнде деген трагедиясын ойнамай қалған театр жоқ. Ол классика. Шағыр боларақ та ол деген биік шағырлар, заманауи биік шағырлар арасында зор орын тұта. Һәм тұташақ та, келешекте де, чөнки аның ижаты өлмей. Аның драмалары үлмей, аның пьесалары үлмейшек. Яғни, ижат кішінің үлімсізлігі аның өзінің ижатында. Хәм ол ұзақ үллар бойына татар башқырт, ол халқы, татар башқырт халқы, халықлары түгіл, татар башқырт халқы, ол бүркіт, Урал тауының бүркіті, ол екі қанатта, бірсі татар, бірсі аның башқұрт. Әгер бір қанаты сынса, бүркіт қияға бәрілі бөлесе. Шоңа көре бұл қанатын сақларға керек. Хәм башқұрт қанатын, хәм татар қанатын сақларға керек. Яшасын, достық. Татар халқы білен башқұрт халқын, Татарстан білен Башқұртстанны, татар мәдениеті білен башқұрт мәдениеті мен бір қайшында айырып қарамадым. Алар мен бір бүтін болып тыйла. Міне бұл бүтінліктіне міне бүгінгі шара тағын бір тапқыр расылап қия, біріктіп қия. Мұстай Кәрім башқұрт халқына яқын болған кебек татар халқына да татарстанға да шул қалар яқын. Ол өзігіне оралышып қалмады біздің шағырларымыз, жазушыларымыз, жетекшілеріміз білен.
оның рухы, оның ижаты һәр вакыт біздің белән бергә булды. Без аның шигырьләрен укып яшәдек, укып үстек, һәм бүген көндә дә укыйбыз. Әле күптән түгел аның әсәрләре буенча, аның әсәре буенча куелган фильмны бөтен Татарстан җыгытлыгып карады. Ул шуннан да шын мәгънәсендә башкорт халкының рухын, аның мәдәниятын, әдәбиятын, сәнгатен югары дәрәҗәдә күрсәткән фильм булды. Мустайга ул искиткеч киң күңелле, улы жанлы кеше иде. Миңа аның белән шактый күп аралашырга туры килде. Ул ел сайын Мәскәү янындагы Переделкино дигән язучыларның иҗат йортына килә иде. Мин дә шунда бер айдан без аның белән көннәр буе урманнарда йөреп, аралашып, бергә бильярд уйнап, бик матур итеп яшәдек. Һәм аның бер вакыйгасы истә калган бер миңа мөнәсәбәте. Мин анда баргач авырып киттем, суык тиде. Тора алмыйча температура белән ятам. Бер кемнән юк, бер кемне белмим. Карасам көннәрдән бер көнне иртә белән минем бүлмәгә бал күтәреп, чәй күтәреп Дустайга килеп керде. Минем башымнан сыйпап, миңа чәй ясап, бал белән безне сыйлап, шул хәтле миңа рух бирде һәм мин шуннан тирнеп киттем. Менә ул үзенең балы чәй белән генә түгел, уның үзенең иҗаты белән, шигырьләре белән безнең укучыларыбызны, әдәбият сөйүчеләребезне менә шулай дәвалап килде. Чөнки безнең телебез хаста вакытта, милли мәдәниятебез, милли мәгърифебез куркыныч булган вакытта без менә шундый бөек затлардан үрнәк алырга, рух алырга, куәт алырга тиеш. Әйе, Мустайга Казанга бу беренче тапкыр килүе түгел. Ул Казанда дистәләгән мәртәбә булды, ә инде менә бу юлы бөтенләй китмәскә дип килде. Ул менә монда Казанның үзәгендә һәйкәл булып басып торачак һәм бу һәйкәл янына килгән һәммә кеше аның алдында баш иячәк. Мин бүген мына бик бәхетле кешемен. Казанны әткәемне Казанны яратты. Зур шагырлар белән бик дус булды. Хасан Туфан белән, Сибгат Хаким. Барсында әйтеп бетерерлек түгел. И аның иң зур укытучысы Тукай. На былтыр һәйкәл Тукайга ачтык. Уфа Өфөдә. Менә бүген килдек менә монда әткәемнең нык ошаган үзенә. Казанны нык яратты. Менә тагын да Казанга кайтты. Рәхмәт. Бүгенге вакыйга ике республика эчендә, ике халык эчендә күптән көтеп алынган чара дип саныйм мин. Чөнки бу ике халыкның якынаю мәгънәсе, бу ике республиканың бер-берсе белән ярышып, чын мәгънәсендә менә уртак уңышларга ирешүнең чагылышы дип саныйм. Шуңа күрә дә халкыбыз киләчәктә дә шулай ике республиканың халкы да аралашып яши, күбрәк аралашып, күбрәк бер-берсенә кунак кайырып, кәләш биреп, кыз алып, менә шундый аралашу белән яшәргә ястын иде безгә. Бу халыкларыбызны да кешәйтәчәк, бу республикалар икесе бергә ярыша-ярыша тагын да алга барачак дип уйлыйм. Андрей Николаевич Кольчуку удалось создать образ Мустая Карима, который прикликается с тем, что мы уже видим в Уфе, на уфимском памятнике. Безусловно, это очень символично. Мустай запечатлен в образе, наверное, того периода своей жизни, когда он находился, как он сам говорил, у подножия мудрости, но на вершине силы. И здесь он сидит на Уральских горах, смотрит на Казань, и вот все это происходит в окружении его нетленных строк. Поэтому, конечно, вот эта точка притяжения, которая создана благодаря кропотливому, оперативнейшему и невероятно четкому труду казанских строителей, архитекторов, благоустроителей всего за 5 недель, эта новая точка притяжения обречена быть популярным, востребованным и любимым местом у казанцев и всех тех, кто любит Казань, всех гостей из этого замечательного города. Бик горурланам, башкорт халкы өчен дә сөенәм, бигрәк үзебезнең Татарстан халкы өчен сөенәм. Шуның кадәр матурлык алып килдегез сез безгә. Бу ике милләтнең дә зур горурлыгы. Сара Пасадыков белән бергәләшеп ал, өченче көн тоташ кар ява дигән җырларны иҗат иткән шәхес. Мин дә ул җырларны җырларга туры килде. Сарапа истәлеге булыр, Нәби Дәүли сүзләренә.
Батырларны көрсәң, ғәжәпләнмә. Батырлар күп татар илендә дип. Татар дип әйтәм инде, татар илендә җырларына. Менә шушы җирне матурлап, ғәжәеп һәйкәл генә дә түгел бу. Ғәжәеп бер шара булды бу безнең Татарстан халкы, Казан халкы өчен. Мин сөйнәм шуңа. Без тагын бер адым. Башкортлар, татарлар бер-беребезгә янәшә килдек. Тагын бер баскычка күтәрелдек. Аллага шөкер. Алга таба да шулай эшебезне дәвам итергә насип булсын. Ак Иделкәй суы ага торсын. Башкорт кавым кабиләләре әнә шулай мәгърифәттә балкый торсын. Бүгенге программабыз шуның белән ахырына якынлашты. Исән, имен булыйк туганнар.